Сәлам, сәлам! Минем әкият яратучы дусларым. Салкын. Сездә дә салкынмы ул? Бу болытларым кая алып килде икән? Җәмәгать, без сезнең белән бит беләсезме кайдан очабыз? Төньяк Гренландия өстеннән. О, әле алай гына да түгел. Карагыз әле, карагыз әле, тегендә Аляска күренеп тора. Шуңа күрә минем болытым да бик салкын инде. Менә шушы төньяк илләрдә һәм Россиянең Чукоткасында беләсезме нинди халык яши? Монда эскимослар яши. Ой, ялгыш әйттем. Алар үзләрен эскимос дип атаганны бер дә яратмыйлар икән. Иннуитлар дип атарга кушалар. Беләсезме ни өчен? Чөнки эскимос чи балык ашаучы кеше дигән мәгънәне белдерә. Сезнең чи балык ашаганыгыз бармы? Ә минем бар. Тозлы балык шул чи балык бит инде. Яхшы, дусларым, озакка китмичә генә бүгенге әкиятебезне башлыйк. Ул Кем булырга дип атала. Белгәнегезчә, эскимос халык әкияте. Дөресрәк итеп әйтсәк, иннуит халык әкияте. Борын-борын заманда яшәгән ди булган ди бер аю гаиләсе. Боларның бик тыңлаусыз балалары булган. Ул һаман зарлана икән, мине беркем дә яратмый, бөтен хайваннар да йөнтәс аю дип миңа дәшәләр. Минем аю буласым килми, сезне күрәсем, сезнең белән яшисем килми дип, өеннән чыгып киткән. Бара, бара, бара икән бу тундрага барып җиткән. Караса, анда әрлән. Эй, матур иттереп сызгыра, сызгыра икән. Бу да әрләнгә әйткән. Минем дә синең кебек матур сызгыра торган хайван буласым килә. Һәм үзенчә сызгырып җибәрүе булган. Әрлән оясына төшеп качкан. Чөнки аю сызгырам дип бик ямьсез итеп үкерә башлаган. Шулай инде аюларның кайчан сызгырганын күргәнегез бар. Моңа инде аю баласы үпкәләп, юлын дәвам иткән. Бара, бара, бара икән аю баласы һәм үрдәкне күреп алган. Ул шундый матур иттереп оча икән. Минем дә үрдәк кебек очасым килә дип арт аякларына баскан да, алгы тәпиләрен үрдәк канаты кебек җилпергә тотынган. Ләкин бер кая бара алмаган, гөрселдәп җиргә төшкән. Моны күргән үрдәк килгән дә аюга әйткән, Эй, аю, болай очмыйлар бит инде, әйдә мин сине очарга өйрәтәм, дигән дә аны яр буена алып киткән. Һәм үрдәк үзе дә очып киткән. Аю бу үрдәк арасыннан очам дип тәпиләрен җилпердәтә башлаган икән, ярдан шупылдап суга килеп төшкән. Суга килеп төшкәч, моның бөтен тәне авырткан, манма су булган, пошкыра, пошкыра, зарлана, зарлана яр буена чыккан. Ә яр буена чыкса, анда әти-әнисе җиләк ашап җөриләр икән. Шунда ук аю баласының йөрәге тибә башлаган, ул үксеп җыларга тотынган. Юк, юк, мине йөнтәс аю дип атасалар да, мин моңа ачуланмыйм, ә бөтенесен көнләштерерлек аю булам, дип әти-әнисе янына җөгергән. Дусларым, малайлар һәм кызлар аңладыгызмы инде? Нинди авыр чакта да сезгә бары тик әти-әниләрегез генә ярдәм итәргә сәләтле. Шуңа күрә беркайчан да борчылмагыз, Кайгырмагыз, ә бөтен серләрегезне, борчуларыгызны әти-әниләрегезгә сөйләгез. Кадерле дусларым, мин сезнең белән киләсе очрашуларга хәтле саубуллашам. Эскимослар әйтмешли, гули! Гули, гули, гули. Кошлар кебек, имән. Гули, гули, гули. Ярар, сау булыгыз.